матур төш күрдем, бәхет күгендә очып йөрдем. Анда барсы да бәхетлеләр, яман көчләрне якын йөртмиләр. Бәхет син мине килеп үк, бик теләсәң кочакла, кайгы хәсрәт килмә, ягылма, якты хисләр тулсын җаныма. Бәхет син мине килеп үк, бик теләсәң кочакла, кайгы хәсрәт килмә, ягылма, якты хисләр тулсын җаныма. Язмышның төсе ак һәм кара, аллар алмашып үзгәреп бара. Карасы аның йөрәккә яра, агы ак бәхет күңелгә дәва. Бәхет син мине килеп үк, бик теләсәң кочакла, кайгы хәсрәт килмә, ягылма, якты хисләр тулсын җаныма. Бәхет син мине килеп үк, бик теләсәң кочакла, кайгы хәсрәт килмә, ягылма, якты хисләр тулсын җаныма. Кемгәдер бәхет бик тиз елмая, кемдер тырышып кисә таш кыя. Нишлисең тормыш шулай корылган, бәхет телим мин сезгә җырымнан. Бәхет син мине килеп үк, бик теләсәң кочакла, кайгы хәсрәт килмә, ягылма, якты хисләр тулсын җаныма. Бәхет син мине килеп үк, бик теләсәң кочакла, кайгы хәсрәт килмә, ягылма, якты хисләр тулсын җаныма.